Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 7 ноябрь җомга көне. Сез турдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Тапшырулар безнең кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм иярчен аша Вот С радио каналыннан тыңлый аласыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye Birleşken Milletler Uyuşması Eminlik Şurasının Suriye Devlet Başlığı Ahmet Şara bilen İçki İşler Ministri Enes Hattab'ны sanksiyalar isimliginden çıgaru turundagı kararından kanagat kalıuын bildirdi. Tышкы İşler Ministerligi Süçisi öncü keçeli Jumga günü yasagan bildirüünde bulay dedi. BMO Eminlik Şurasının Suriye İlbaşı Ahmet Şara hem İçki İşler Ministri Enes Hattab'ны 2799 nomerli sanksiyalar isimliginden çıgaru turundagı kararın hoplayбыз. Keçeli bulay dip devam etdi. Sanksiyalarны тулысынча бетерүгә, Сүрияне халыкара җәмәгатьчелеккә интеграцияләүгә һәм илдә даими тотрыклылык белән үсеш урнаштыруны тәэмин итүгә юнәлгән бу һәм моңа охшаш адымнарны хуплауны дәвам итәчәкбез. БМО Эменлек Шурасы пәнҗешәмбе көнне Сүрия илбашы Әхмәт Шара белән Эчке эшләр министры Энес Хаттабны санкциялар исемлегеннән чыгару өчен әзерләнгән проектны кабул итте. АКШ тарафыннан әзерләнгән проект 14 уңай тавыш алды, Кытай исә битараф калды. Көньяк Корея армиясе Төньяк Кореяның көнчыгыш су киңлекләренә таба ким дигәндә бер баллистик ракета очыртуын хәбәр итте. Көньяк Корея гомум штаб рәислеге җомга көнне ясаган белдерүендә вакыйга белән бәйле җентекле мәгълүмат уртаклашмады. Очыртылган ракетаның төре һәм ничә чакрым очканы әлегә билгесез. Шул ук вакытта Япония премьер-министры Санае Такаити Төньяк Кореяның соңгы ракетасының Япониянең махсус икътисади төбәге читендә төшүе фаразлана дип белдерде. Такаити рәсми затларның ракета җибәрү белән бәйле зарар турында хисап белдермәвен әйтте. Йонхап хәбәр агентлыгы җиткергәнчә, соңгы киеренкелекләр Көньяк Корея күзләү хезмәте шәршәмбе көнне ясаган белдерүдә Төньяк Кореяның 7нче атом төш сынавына әзер булуы һәм Ким Чен Ын карар кабул итсә, моны тиз арада тормышка ашыра алуын алга сөргәннән соң булды. АКШ илбашы Дональд Трамп Израильнең Газага 2 ел дәвам иткән сугышыннан соң АКШ тарафыннан координацияләнгән халыкара тотрыклылык көченең бик якында Газада урнашуын көтүен белдерде. Пәнҗешәмбе кичен Урта Азиядагы 5 ил дәүләт башлыклары белән Ак йортта үткәрелгән чарада Трамп Газада урнашуы көтелгән күп милләтле миссиягә кагылып, бу бик якында булачак, Газада барысы да бик яхшы бара дип әйтте. АКШның БМО вәкилчелеге шәршәмбе көнне ясаган белдерүендә АКШның Трампның 20 маддәдән торган Газа тынычлык планын хуплау максатында халыкара тотрыклылык көченә рөхсәт бирүне дә үз эченә алган БМО Эменлек Шурасы проектын партнер илләргә тәкъдим итүен белдерде. АКШ вәкилчелеге сүчесе, АКШ илчесе Майк Волтсның проектны Эменлек Шурасының 10 сайланган әгъзасына һәм Төркия, Мисыр, Катар, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Сәгүд Гарәбстаны кебек берничә региональ партнерга җиткерүен белдерде. Проектны тавышка кую көне әлегә билгеле түгел. АКШ илбашы Иранның АКШ санкцияларын бетерү мөмкинлеге турында сорашу өчен аның белән элемтәгә керүен белдерде. Ак йортта журналистларга ачыклау ясаган Трамп Иранның авыр санкциялар астында калуын һәм моның илгә план белән алга баруны кыенлаштыруын әйтте. АКШ лидеры Иранны тыңларга һәм эшләренең кая барганын күрергә әзер булуын җиткереп, санкцияларны бетерергә сүз бирмәде.
Судандагы оператив ярдәм көчләре АКШ лидерлыгындагы һәм АКШ, Мисыр, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Сәгүд Арабистаны кергән арадашчы төркем тәкъдим иткән утны туктатуны кабул итүен әйтте. Бу белдерү оператив ярдәм көчләре сугышчылары 18 айдан артык камалыш астында булган Эль-Фашир шәһәре контролен кулга төшергәннән берничә көннән соң ясалды. Төркем утны туктатуны кабул итеп Судан халкы өчен адым ясауын әйтте. Ләкин бер суданлы хәрби рәсми зат Associated Press-ка армиянең утны туктатуны оператив ярдәм көчләре хәрби булмаган торак пунктлардан китеп, коралларын тапшырган очракта гына кабул итәчәген җиткерде. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Швеция һәм Украина корал инновация үзәген кора. Швециянең саклану министры Пол Юнсон пәнҗешәмбе көнне оештырылган матбугат очрашуында булай диде. Бу яңа сугыш технологияләрен җитештерү һәм эшләп чыгару мәсьәләсендәге уртак мөмкинлекләребезне ныгытачак. Юнсон инициатива кысаларында Швеция персоналының Украинада эшләячәген һәм иленең кораллар өлкәсендәге тәҗрибәсенең Украинаның сугыш кырындагы тәҗрибәсе белән берләшәчәген белдерде. Украина премьер-министры Денис Шмыгаль Юнсон белән бергә ясаган белдерүендә ике илнең булай да шактый килешүе һәм төгәл ният хаты яисә Швеция һәм Украиналы ширкәтләр арасында килешүләр булуын әйтте, ләкин иминлек борчулары арасында аларның исемнәрен атамаска булды. Шмыгаль руслар бу корылмаларны юкка чыгарачак дип, хезмәттәшлекне кыска вакытта башлатырга җыенуларын җиткерде. Тарафлар октябрь аенда Украинаның якынча 150 Gripen очкычын алуын күздә тотучы авиация хезмәттәшлеге килешүенә кул куйган иде. Швеция премьер-министры әлеге килешүлек мөмкинлекләрен арттыра алачагын әйткән иде. Юнсон ике якның Gripen очкычларын тапшыру турындагы сөйләшүләрне дәвам иттерүен һәм барышны үстерү өчен уртак эш төркеме булдырырга килешүләрен раслады. Шмыгаль Украиналы пилотлар һәм механикларның Gripen системаларын өйрәнү өчен Швецияга барырга әзер булуын белдерде. Бельгия климат министры иленең Авропа берлегенең 2040 елга климат максаты белән бәйле мөһим тавышка куюда битараф калуын тәнкыйтьләп, бу адымның Бельгиянең климат сәясәтләрендәге ышанычлылыгын һәм тәэсирен киметүен белдерде. Авропа берлеге экология министрлары чәршәмбе көнне парник газы эмиссияләрен 2040 елга кадәр 1990 еллар белән чагыштырганда 4-90%-ка киметү турында килеште. Ләкин Бельгия федераль һәм региональ хакимиятләр арасындагы килешмәүчәнлекләр аркасында битараф калды. Белга хәбәр агентлыгы белдергәнчә, министр чәршәмбе көнне ясаган белдерүендә битараф калу карарын сәяси артка чигенү дип атады һәм Бельгияны Польша, Венгрия һәм Словакия кебек иң әз дәгъвалы илләр белән бер рәткә куюын белдерде. Бельгия дәгъвалы, амбицияле булуны кире кагып, үз тәэсирен югалта, диде министр һәм нәтиҗәне үкенечле дип бәяләде. Бельгия чәршәмбе көнне ревизияны хупламаган 6 Авропа берлеге әгъзасы илләреннән берсе булды. Болгариядә битараф калды, а Чехия, Венгрия, Словакия һәм Польша килешүгә каршы тавыш бирде. Дания ватандашлар белән беррәттән рәсем һәм тавышлары пародияләнүче сәнгатьчеләрне дә саклауны максат итеп куя. Киләсе ел башында кабул ителәчәк канун өлгесе авторлык хокукы канунына үзгәреш кертеп, кешеләрнең рәсем яисә тавышларын рөхсәтсез пародияләп интернетта уртаклашуны тыячак. Канун гамәлгә кергән очракта Даниялеләр фоторәсемнәре өчен авторлык хокукын алачак. Алар интернетта рөхсәтсез уртаклашылган материалларны алып ташлауны таләп итә алачак. Шул ук вакытта канун пародия һәм сатира өчен рөхсәт бирәчәк, ләкин моның ничек булачагы әлегә билгесез. Экспертлар һәм рәсми затлар Дания канунының дипфейк технологиясе аша таратылучы ялган мәгълүмат белән көрәшү өчен хөкүмәт күргән иң киң кырлы чаралардан берсе булачагын әйтә. Latent Space Advisory исемле консультация ширкәтен корган һәм генератив ясалма фәһем өлкәсендә алдынгы эксперт булган Генри Аждер Дания хөкүмәтен кануннарны үзгәртү зарурлыгын аңлаганы өчен тәкъдир итүен белдереп, кешеләр миңа дипфейктан ничек итеп саклана алуларын сораганда, аларга булай дип әйтәм: интернеттан чыгып китүдән башка юл юк, ләкин бу мөмкин түгел.
АКШ илбашы Дональд Трамп май айында дипфейк белән беррәттән рөхсәтсез алынган рәсемнәрне уртаклашуны тыючы ике партия яклаган канунга кул куйды. Узган елны Көньяк Корея дипфейк порнографиясын шикләү өчен катырак җәзалар һәм социаль медиа платформалар өчен көчәйтелгән кагыйдәләр кертте. Берәр сәясәтчегә дипфейк белән пародия ясый аласыз икән, ул да аны интернеттан алып ташлый алмаса, бу вазгыять безнең демократияны зәгыйфләтәчәк дип белдерде Даниянең Мәдәният министры сентябрь айында узган ясалма фәһем һәм авторлык хокукы конференциясында. Канун бары тик Даниядә гына гамәлгә керәчәк һәм социаль медиа кулланучыларына карата акчалата яисә төрмә җәзасы каралмаган. Ләкин Мәдәният министры әйтүенчә, дипфейк видеоларын бетермәгән зур технологик платформалар каты штрафлар белән очрашырга мөмкин. Министр белдергәнчә, Авропа Берлегенең чираттагы рәисе булган Даниянең әлеге канун тәкъдиме Франция һәм Ирландия кебек башка Авропа Берлеге әгъзаларында кызыксыну уяткан. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Гасырлар буе ай шагыйрьләр, хыялыйлар һәм философларның илһам чыганагы иде. Төнге күктәге ерак яктылык кагылгысыз символ. 20нче гасырда исә Америка Кушма Штатлары һәм Советлар Берлеге аны галәм хакимлегенең сугыш мәйданына әверелдерде. Бүген яңа ярыш башлана. Тик бу юлы мәсьәлә айга кемнең аяк басуы яисә кайсы байракның куелуы түгел, мәсьәлә энергетика. Америка Кушма Штатлары, Кытай һәм Русия ай өстенә атом тыш энергиясе станцияләрен төзергә әзерләнә. Бу реакторлар кешеләр яши торган базалар, шахта проектлары һәм бәлки дә даими торак пунктларны тукландыру өчен уйланыла. Тик асыл сорау шундый: бу атом тыш базалары территория бәхәсләре китереп чыгарачакмы? Галәмнең тынычлыгына яный аламы? Бу тапшыруда ТРТ World мәкаләләрен сезгә аудио форматта җиткерәбез. Бу бүлемдә Казым Аламның 2025 елның 21 августында чыккан "Дәүләтләр нигә айда атом тыш энергиясе станциясе төзү өчен ярыша башлады" мәкаләсен тыңлыйсыз. Айда исән калу җиңел түгел. Җирнең тарту көче аз, төннәр 2 атна буе дәвам итә, өслек температураның чиктән тыш үзгәрешләренә дучар. Кояш панельләре караңгылык озакка сузылганга күрә эшкә ярамый. Батареялар җитәрлек кадәр чыдамый. Бердән-бер ышанычлы вариант булып атом тыш энергиясе кала. Бүленү яки синтез юлы белән эшләүче реакторлар машиналарны хәрәкәтләндереп, кешеләргә яшәү мөмкинлеге бирә ала. Фәнни фантастика шикелле тоелырга мөмкин, тик айда атом тыш энергиясе фикере чынбарлыкка без уйлаганнан да якынрак. Кливленд штаты университеты глобаль галәм хокукы үзәге җитәкчесе Марк Сундал атом тыш реакторларның бары ай өчен генә түгел, планеталар ара миссияләр өчен дә кулланыла алачагын әйтә. Тик бу технология үзе белән сәяси һәм хокукый проблемалар да алып килә. Халыкара галәм хукукы 1967 елгы тышкы галәм килешүе белән формалашты. Аның төп кагыйдәсе конкрет: бер генә ил дә ай яисә башка күк җисеменә ия була алмый. Ховард университетында галәм хукукы профессоры Эйжи Линк килешүнең атом тыш энергиясе станцияләрен тыймавын, бары атом тыш коралларын тыюын белдерә. Ягъни теләсә кайсы ил станция төзергә мөмкин, тик андагы территорияны үзенеке итә алмый. Әмма тарих эшләрнең бик җиңел генә кирегә китә алуын күрсәтә. 1978 елда Советлар Берлегенең ясалма иярчене Канадага килеп төште һәм нурланыш таратты. Аны чистарту өчен миллионнарча доллар сарыф ителде. Мондый каза айда чыкса, нәтиҗәләре тагын да начар булачак. Айның өслегендә һәр берсе төрле илгә караучы атом тыш базаларының булуын уйлагыз. Бу объектлар киләчәктә чиста атом тыш энергиясенә ягулык була алучы сирәк очрый торган гелий-3 элементы казып чыгаруга ярдәм итә ала. Истанбул Алтынбаш университетында халыкара хукук профессоры Ильяс Гөлҗөкле моны яңа галәм ярышы дип атый. Бу юлы ярыш бары дәүләтләр арасында гына түгел, SpaceX һәм Blue Origin шикелле ширкәтләр дә сәхнәдә. Тик бер проблема
система бар. Халыкара хукук нигезендә дәүләтләр үз ширкәтләренең гамәлләре өчен җаваплы, ягъни Американың бер ширкәте айда реактор төзесә, булачак казалар өчен АКШ хөкүмәте җаваплы тотылачак. Бәрелешләр китереп чыгармас өчен АКШ Артемида килешүләрен төзеде. Алар галәмдә эшчәнлек алып баручы илләр арасында кагыйдәләр куя. Объектлар тирәсендә имен җирлек булдырырга рөхсәт бирелә. Тик кайбер хукук белгечләре бу җирлекләрнең территория бүлүгә кайтып кала алуы турында кисәтә. Ай килешүе дип аталучы тагын бер документ табигый иярченне хәрби базалар һәм кораллардан арындыруны максат итеп куя, әмма аны бик аз дәүләт имзалады һәм тормышка ашырылуы шөбһәле. Бу да авыр сораулар тудыра. Тыныч максатлар белән төзелгән атом төш станциясе хәрби миссияләр өчен дә кулланыла аламы? Элемтә һәм күзәтү системаларын энергия белән тәэмин итүе мөмкинме? AG Link милитаризациянең һәр вакыт халыкара хезмәттәшлекне янау астына куячагын әйтә. Гөлҗөкле исә көчле дәүләтләр айны үз территорияләре шикелле кулланса, кичкенә илләрнең системага ышанычын югалтачагын ассызыклый. Экологик рискларда бурчуны арттыра. Бер атом төш һәлакәте ай өслегенең зур өлешен кулланып булмастай хәлгә китерә ала. Аны чистарту да мөмкин булмаячак. Хосусый ширкәтләр эшләрне тагын да буталчык хәлгә китерә. SpaceX яисә башка фирма реактор төзесә, халыкара стандартларга туры килүен кем контроль итәчәк? Дәүләтләр бу җаваплылыкка ия, тик тиз үсүче технологик алгарышлар чорында ул җитеп бетмәскә мөмкин. Бу ярыш галәм хукукында үзгәртелә. Гөлҗөкле бигрәк тә чыганакларга хукук мәсьәләсендә хәзерге килешүләрнең кабат каралачагын уйлый. Link исә тамырдан үзгәреш көтми, аныңча хәзерге кануннар территориягә ия булмыйча да айда базалар төзергә рөхсәт итә. Тик риск ачык. Гелий 3 әһәмиятле энергия чыганагына әверелсә һәм реакторларның саны артса, җирне контроль итү өчен басым да артачак. Гөлҗөкленең кисәтүе тагын. Галәмгә тотырыклы ирешү барлык кешелеккә файда китерергә тиеш. Кайчандыр шигырьләрнең һәм хыялларының сүзсез шаһиты булган ай хәзер фән, хукук һәм сәясәт кисешә торган сәхнә. Айда атом төш энергиясенең киләчәге әлегә язылмады. Тик киләсе елларда илләр һәм ширкәтләр ясаячак адымнар айның бердәм шикме, әллә яңа бәрелеш мәйданымы икәнен билгеләячәк. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Сез Казым Аламның 2025 елның 21 августында чыккан Дәүләтләр нигә айда атом төш энергиясе станциясе төзү өчен ярыша башчалы мәкаләсен тыңладыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Отаман Төркиянең Кара диңгез ярындагы тарихи шәһәре Трабзонның Вакфы Кәбир районыннан алган Вакфы Кәбир икмәге регионның җәйләү традициясенең нәтиҗәсе һәм озак вакыт саклануы белән таныла. Вакфы Кәбир мэриясенең мөрәҗәгате белән 2018 елда ул Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре арасына керә. Регионда терлекчелек белән шөгыльләнүче һәм язын җәйләүгә чыгучы гаиләләргә кимендә 3-4 көн искермәгән икмәк кирәк була. Шулай итеп, әче чүпрә камырыннан таш мичтә пешерелүче Вакфы Кәбир икмәге барлыкка килә. Ул вакыт узган саен төбәктә генә түгел, Төркия күләмендә иң популяр ипи төренә әверелә. Вакфы Кәбир икмәгенең иң игътибар җәлеп итүче үзенчәлекләре исә хуш исле китердәп торучы тышы һәм эре күзәнәкле структурасы, шактый зур булуы һәм озак саклануы. Аның бу үзенчәлекләре әче чүпрәдән пешерелүе нәтиҗәсе. Камыр ясаганда кимендә 15 көн ял иттерелгән он, туз һәм йомшак су кулланыла. Аңа бернинди консервант яисә химик матдә салынмый. Ипи алдан жылтылган таш мичтә утын күмерендә әкренләп пешерелә. Вакфы Кәбир икмәге тиешле шартлар булганда 5-тән алып 15 көнгә кадәр күгәрмичә саклана.
Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindeki tapşırları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Yartı saatlik tapşırlar bizning qabatlawın Türkiye hem Qozan vakti bilen saat kişki 8. yartıda 42 derece künçıgış yönelişindeki Türksat Şah hem Türksat Dürta yerşinleri bilen w.trt.dinle.com internet sahifesi oşa Vot West Radio kanalından tыңlay olasız. Əligə biz sizin bilen sağ bullaşabız, efirdə kilesi uçraşuğa kadar.